Яз җитүгә барыбыз да урман болыннар кочагына ашыгабыз, ләкин табигатьнең матурлыгын күреп, саклану чаралары турында да онытырга ярамый. Чөнки бу чорда урманнарда толпан аеруча күп була. Ул козалгач бик сизелми. Я икенче көнгә сиздерә башлый, кычыта башлый. Шуңа да козалса, скорыйга килеп алдыртсалар лучшырак булыр. Толпаннар апрель ахырында, май-июнь айларында аеруча агрессив булалар. Язгы җәйге энцефалитны юктыру урыннары булып, яфраклы агачлар үсүче карт урманнар тора. Табигатькә чыккач, өйгә кайткач, табигатьтә үзендә булса да ярый инде. Бер-берсен әйбәтләп карарга кирәк. Толпан кадалган булса, больницага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Урманга бара бит инде кеше. Яулык, муеннар капланырга, аяк өлешләр капланырга тиеш. Караңгырак кием киенергә тиеш. Онукка козалды толпан. Больницага алып килдем. Больницада алдылар. Прививка ясалмады. Ясамадылар. 100 кешенең берсе генә ширле диделәр. Яңадан 21 көннән соң бала ширли башлады. Яңадан начарланып, больницага алып киттек иншалла. Инфекционный больницада ятты. Терелеп кайтты Аллага шөкер. Козалган толпан, шунда козагасына инде арагында. Хәзер нишәмигән карыйп, эшкә бара вакыт, медсестра бар ди, Земфира. Шуңа кирдем. Апайым дидем, кайда нәрсә булган дим. Сыра алды, ни дип җибәрде. Шуннан әйбәтән гасиремәде. Агылмагандыр инде. Толпан энцефалитына каршы торучанлыкны булдыру өчен еш кына вакцинациядә кулланыла. Вакцинация толпан сезоны башланганчы ай ярым, 2 ай алдан үткәрелә. 12 елда безнең бер кешедә клещевой энцефалит булды. Куркынышы бар инде, аның бит менә исминасында вирус сири, фкали спирахета. Спирахета толпан козалганнан соң 12 көн ичендә ширләсә клещевой боррелиоз белән ширлей, 21 көннән толпан козалганнан соң 21 көннән соң ширләсә клещевой энцефалит. Ул башлана как ОРВИ. Хәзерге вакытта газ толпаннан актив чыгы, шуңа күрә бик нык куркам. Буында да иргәлиләр, шуңа хәзер вакытта прививка статусына эшләргә башкарып йөрибез менә. Яшәктә нине, иптәшемне шул нигә икән прививка сатырга. Толпан кадалган очракта медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итү кирәк. Үз белдегең белән толпаннан котлу теләге аяныч та тәмамланырга мөмкин. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.